Юфар Садыков үз хуҗалыгындагы терлекләрне генә түгел, кыргый хайваннарны да кайгырта. Пошиларга тоз куя, кабан дуңгызларына ашарга ташый. Менә 15 ел инде ул урманда егер булып эшли. Кечкенәдән табигатьне, киек җанварларны үз итеп үскән ир-ат бу эштән куркып тормый. Пенсияга чыккач, Петр Степанович мине егер булып эшләргә чакырды да, мин монда эшли башладым. Менә 15 ел эшләдем. Hayvanlarga ekmek çıkarıp, tuzluklar yasap, şulay vakit üttüğünde. Эшләү дәверендә күп кенә кызык та, кызганыч та хәлләргә юлыгырга туры килә аңа. 82 яшьлек Юфар Садыков кышкы салкыннарда да көрт йөреп урманга ашыга. Яңгыр дими, кар дими бушаган җимлекләрне эзләп, ул чакрымнар әйләнә. Урман җәнлекләре турында исә егер озаклап сөйли ала. Табигатьне яраткач, җәнлекләр дә ярата башлады. Булды очраклар мине көтеп торалар, килгән, зирна чыгарган дуңгызларны. Мин киткәч кенә киләләр, мин килдеме, уже шиткә китеп карап торалар. Урмандагы җәнлекләр үсемлек яфрак белән генә тукланмый, аларга да тоз, пешән, икмәк кебек азык кирәк. Булар хайваннарның төрле авыруларга каршы туручанлыгын арттыра, салкыннарны тыныч кына кичерә алырга ярдәм итә. Хәзер исә җәнлекләр кышкы чорга әзерләнә. Менә улар барсыгы инде колония едиләр аны. Анда бер 5-6 тишеге бар. Менә бу шистартылган, әзерләнгән кышларга. Һәр төр хайванга үз буена туры китереп утлыклар әзерләнгән, аларны да Юфар Садыков яңартып тора. Куяннар өчен специально ясалган агачка киертеп куела, труба туз тутырабыз да аны. Туз әкрен генә эреп түбәнгә ага. Куяннар шуны ялый. Лаеклы ялда булса да Юфар Садыков урманны ташламый, эш дип түгел, рухи язык алыр өчен бара ул анда. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.